тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Ирак Кемерово өлкәсе Осинники шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Давыдов Мәүлид Максут улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны Сызрыннан сеңлесе Хәмдия балалары белән, Камилә сеңлесе гаиләсе белән, Урта Терешкадан энесе Камил гаиләсе белән, Новоспасск бистәсеннән энесе Шамил гаиләсе белән, Чапаевск шәһәреннән сеңлесе Гөлфия гаиләсе белән, Ульяновск шәһәреннән племянница Розалия, балалары Рәйсә гаиләсе белән, Римма гаиләсе белән кытлап, ирегүле кытлау сәламе юллыйлар. Безнең яраткан олы абыебыз гомер күзләренең югары баскычына үрләп матур бәйрәм каршылый. Әле кайчан гына балачак еллары гүзәл Урта Терешка авылында узды сыман. Башлап мәктәп, аннары әти-әнинең шатлыгы булып, намуслы килеш армия сафларында хәрби хезмәтен үтәп, ул Кемерово өлкәсе Осинники шәһәренә күчеп китте. Гомере буе авыр эштә, шахтада хезмәт итте ул. Мәхәббәте, зур ширкли авылы кызы Амир кызы Фатыма җиңгәбезне очратып, татулыкта 2 кызларын үстерделәр. Олы сөенечләре булып, бүгенге көндә 4 кыз, оныклары тора. Кызганычка каршы язмыш үзенчә хәл итеп җиңгәбезне мәңгелеккә тартып алды. Абыебыз балалары янында матур картлыгын кичерә. Иракларда яшәсә дә ул безнең өчен бик якын булып, кадерле кешебез булып тора. Без барыбыз да анардан һәр яктан тик үрнәк алып яшибез. Олы юбилее белән кытлап, аңа чын күңелдән бары саулык, сәламәтлек, олы шатлыклар телибез. Раббым, бәла-казалар, шир-сырхаулар аны читләтеп узсын. Бу бер көнлек дөньяда ешрак күрешеп, аралашып яшәргә язсын. Абыебыз килеп җитте гомере уртасына. Гырурланып яшибез без, шат булып барлыгыңа. Юбилейда сиңа теләк, эзләдек изгеләрне, уйладык теләп куярга саулыгын, бәхетләрне. Авыл җире егете син, шуннан эшне сөясең, гаиләң, якыннарың өчен янып, пешеп көясең. Куйган ни бар максатыңа өйрәндең ирешергә. Язсын Раббым йөзгә кадәр сау сәламәт яшәргә. Ерак туган якларыңнан юлладык без теләкләр. Армады синең гомердә көчле булган беләкләр. Авырлыкларга каршы син тик елмаеп атладың. Өлкән абый исемнәрен горур килеш акладың. Барысы өчен рәхмәт укып, сыкланышып яшибез. Синнән дә якынрак кеше бу дөньяда юк дибез. Котлы булсын юбилеең, матур узсын бәйрәмең. Кышак булып кабул итсин изге теләк бәйләмен. Хөрмәтле Мәүлид Максутович, матур гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алда якыннарыгыз юллаган матур җырны бүләк итеп тапшырабыз. Тормышларның терелмәле була, син бит абый дөньямын терәге. Яшәр елларыма юллар яра, нык беләгән улы йөрәгең. Безне язмыш җан шәпләре белән, кан берлеге белән бәйләгән. Юллар уртак bizi bit senin belən, bir tamırdan, bir ailədən. Sen irətdin mini nıq bularga, matur itib turmuş qırırga. Yamanlıqqa qarşı turırga həm igelikli işlər qılırga. Bizni yazmış jan şəpləri bilən, qan birligi bilən bəyləgən. Yollar urtaq bizi bitsinin bilən, bir tamırdan, bir ailədən. Bizni yazmış jan şəpləri bilən, qan birligi bilən bəyləgən. Yollar urtaq bizi bitsinin bilən, bir
мәңгелеккә, ахыры мәңгелеккә. Рәхмәтлемен сиңа абыем, изгелекләр генә юрап торган фәрештәм дип сине саныймын. Безне язмыш җан шәпләре белән, кан берлеге белән бәйләгән. Юллар уртак без бит синең белән, бер тамырдан, бер гаиләдән. Безне язмыш җан шәпләре белән, кан берлеге